Яш балалар гөрләп тора һәрген тау ягы. Яш балалар бигрәк матур кызлар, ак каенны сөеп мактыйлар. Яз башында алар һәр ел саен, ак каенда бәйрәм ясыйлар. Ап-ак каен, инде бик арткаен, бизәлә ул язлар килгәндә. Яшел яфрак яра һәр ел саен, кояш җылы нурын сипкәндә. Яшел яфрак яра һәр ел саен, кояш җылы